медиа-билер форумы ул үзенә күрә татар журналистикасына үсергә ярдәм итә һәм гомумән милләтебезнең, татар телебезнең үсешенә шулай ук йогынты ясый дип уйлыйм. Салят для меня это источник энергии каждый год. Катнашучылар монда төрле юнәлешләрдә, төрле цифрлы контент булдыру үзенчәлекләре белән танышалар. Салят ул гаҗәеп шундый урын. Монда сәл кешеләр дә һәм остазлар да ниндер белем ала. Медиа юнәлеше ул миңа калса һәркем өчен дә кирәк, чөнки без һәрберебез сөйлибез һәм сөйләм безне бөтен ишекләргә дә кертә, бөтен җиргә дә илтә. Шуңа күрә һәркемнең сөйләме матур булырга тиеш, ачык булырга тиеш. Бу форумда экология темасы бик зур урын алып тора. Без безнең экосәләт юнәлешендә бу теманы уен аша, мастер-класслар аша балаларда экологик тәртип привычкаларны тәрбияләргә тырышабыз. Я просто в восторге от детей. Они меня настолько зарядили, и им было настолько интересно меня слушать, что для меня это тоже как бы неожиданность, как может ребенка заинтересовать взрослый. Нет, им очень интересные, они такие вовлеченные. Самое главное у Салят уже есть. Это его талантливые, влюбленные в свое дело организаторы, действительно заряженные участники, ну и мы, спикеры, которые очень рады делиться своим опытом и своим настроением с ними. Здесь свой мир, здесь город в городе, да, и побыть жителем этого города, конечно, мои дети бы, наверное, с удовольствием хотели бы, и я бы тоже. Монда фән, монда хәзер заманча, балалар өчен бик күп уңайлы яклары да каралган. Әмма дә ләкин барыбер хатирәләр алып китә ничектер элекке сәләткә. Дуслык һәм синең белән бер караштагы кешеләрнең җыелган урыны.